Татарстан Дәүләт Советы депутаты Ринат Фазылов зәйлеләрнең сорау гызырларын тыңлый. Депутат буларак үз проблемалары белән килгән сайлаучыларны аның беренче тапкыр кабул итүе, урыннардагы мәсьәләләрне чишүдә ярдәм итүен сорап аңа шактый кеше мөрәҗәгать итте. 6нчы мәктәп укучысы Михаил Авакумов халык фронтына кушылып, махсус хәрби операция зонасындагы хәрбиләргә ярдәм итүгә үз өлешемне кертәсем килә дип мөрәҗәгать итте. Ребята занимаются активной помощью участникам семьи специальной военной операции, занимаются изготовлением сетей и окопных свечей, то есть всех необходимостей для ребят, которые находятся на передовой. Вот. И я обратился с вопросом, как стать участником этого движения. Зейдә яшәүче махсус хәрби операциядә улы хәбәрсез югалган бер әни депутаттан ярдәм сорады. Ринат Фазылов халык фронты төбәк башкарма җитәкчесе буларак бу сорауда ярдәм итәргә вәгъдә бирде. Вопросы касались жилищно-коммунального хозяйства, вопросы, касающиеся специальной военной операции. И хотелось бы отметить, что приходили люди, которые не только обращались с какими-то просьбами, но и пришел молодой человек, и чем можем помочь фронту, то есть настоящих патриотов воспитывать Заинская земля. Депутат сорау гызырларның уңай хәл ителәчәгенә ышандырды. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.